Казан сөйли. Хәерле көн, хөрмәтле радио тыңлаучылар. Әдәби-драматик тапшыруыбызны башлыйбыз. Хәзер без сезгә, хөрмәтле радио тыңлаучылар, Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театр артистлары башкаруында Мирхәйдәр Фәйзи әсәре буенча куелган Ак калфак спектакленең радио вариантын тәкъдим итәбез. Әсәрне сәхнәгә куючы режиссер Ришат Хаҗиәхмәтов. Режиссер ассистенты Хидаят Султанов. Композитор Сара Садыйкова музыкасы. Дирижер Фуат Әбүбәкер. Концертмейстер Рәис Сафиуллин. Радиорежиссеры Госман Әхмәтҗан. Тавыш операторы Асия Бикбау. Мөхәррире Рөстәм Акъегет. Рольләрне башкаралар: Сәлим Мурза, Хидаят Султанов, Җиһанбикә, Галимә Ибраһимова, Хәмдия, аларның кызлары, Флора Хәмид, Шаһтимер, икенче бер Мурза баласы, Шамил Барыев, Бакый, Сәлим Мурзаның көтүчесе, Илдус Әхмәтҗан, Рушан, Мәсгудә Хәйрулла, Гафия, Фирдәвес Хәйруллина, Гөләндәм, Хәлимә Искәндәрова, Хөсәй карт, Әнвәр Гобәйдуллин, Гали, хезмәтче малай, Наилә Ибраһимова, Кунак кызлар, хезмәтче кызлар, театр артистлары. Спектакль магнитофон тасмасына 1980 елларда язып алынган. Спектакльдә вакыйга 1860 елларда Сәлим Мурза имениясендә бара. Урман аланына җиләккә баручы кызлар йөгерешеп чыга. Араларында Хәмдия. Рәхмәт, кызлар. Ай, Булбул.
Кызлар китә. Көтүче егет Бакый күренә. Kim bu? Kim bu? Ha? Kim? Qani senmi? İşlab yürüysin ha? Narsa? Tutaşlarga yarım jilakka yürüy başladingmi jigit? Yo'q, bilolmadim Baqay abi. Anasi. Bilasizmi abay? Men bit senga sabag'imni tinglatirga deb kelgan edim. Shulaymi? Yali tinglat sabag'ni jigit. Zir. Bulduqlı sen, bulay varsan, ustazыңны да уздырачаксың. Baqay abi. Şunmu Baqay abi? Şun Gali, şun. Bilasizmi? Men seni bu ustalığın için hazır Akbuz yurgaga atlandırıp, sahralarını eğlendirip gelem. Gel otur. Boldu, düş. Rahmet abi. Baqay abi. Ау. Benim bit senden tag'in bir o'tinishim bor edi. O'tinish? Endi. Bilasizmi abi? Meni o'zing shekilli etib jirlarga da öğretelsin xara. Menim naq sening shekilli etib jirlisim da kela Baqay abi. Öğretem Gali, öğretem. Halkımızның haq jırları bundan bunga köşep kileşek asırlarga barıp jitsin için öğretem. Tыңla. Rahmet Baqay abi. Zurus Ali. Baqay abi. Narsa var? Qarali. Йончыган, аркасы чыккан Хөсәй карт керә. Хызыр мәллә син карт. Гайбираннар кебек алга килеп бастың. Безнең балалар безнең моңа каршында таулар, ташлар titrәп тора. Мин шул фирятлар вакытында тире белән генә таралмый торган сөякләремне шылтыратып, ике аяк белән генә түгел, өч аяк белән атлап килдем. Синең зарың аларның һәммәсен капларлык көчле иде, моңны егет. Мин моңлы түгел, бабай. Көтүчелектә рәхәтләнеп йөрим мин. Мин ирекле сахра баласы. Мин сезнең сыман лашман тартмыйм.
Синең туганнарың лашман тарта. Синең туганнарың баярга ялчылык итә. Аларның ахзарыннан күкләр титри. Менә бу ак сакаллы 60 яшар бабаларыңның җилкәсендә Сәлим мирзаларның таягы уйнап торганда син ничек моңланмыйсың? Аның өчен моң кирәкми, бабай. Дәрт кирәк, беләк кирәк. Менә мин борынгы батырларның дәртле җырларын җырларга яратам. Ул баярлар беләгенә каршы торырлык беләгебез барлыгын белмәгәнгә күрә без моңланабыз. Моңлана белгән балаларыбыздан гайрәт көтеп юанабыз. Ни булды, бабай? Нәрсә? Гали, тот. Утыр бабай менә шунда. Менә әле синең Сәлим мирзаңның таягын җилкәмә йөкләп кайтып барам. Нәрсә кыйнадымы ни? Минем кулдан сыкраудан башкасы килми. Сәлим мирза кыйнадым, бабай. Әйт, хәзер барып менә шул таяк белән мин аның башын сугып ярам. Кыйнады, бала, кыйнады. Бу беренчесе дә түгел, ахыргысы да булмас. Минем ут күршем Җомагылны Сәхип Гәрәй мирза бары этенә суккан өчен кыйнап үтерде бит. Сәлим мирза сине ник кыйнады? Лашманнан кайтышлый Сәлим мирзада дворовой булган улымны күрергә кердем. Шунда мирзаны күргәч юллык ярдәм, берничә тиен көмеш сорадым. Шуның өчен котырып китеп, таягы белән кыйнап ташлады. Баламны да күрә алмыйча качтым. Ул шунда бөтен ярлыларын, яучыларын кыйнап туздырып калды. Тик син генә шул залим мирзаның кулында ваемсыз яши ала торган егет. Син дә шулай гына калырсыңмы? Гомереңне безнең кебек баярлар кулында таланып, кыйналып уздырып җибәрерсеңме? Син миңа шуланма, бабай. Синең сүзләрең минем йөрәгемә ут салды. Мин Сәлим мирзадан синең үчен алырга вакыт көтәрмен. Бер вакыт мин аның явыз башын сугып ярырмын да, көтүеннән бер тулпарын сайлап менеп илгизәр булып китәрмен. Яныма илнең батыр егетләрен җыеп, әнә шул фәкыйрь туганнарны яклаучы яу тезермен. Атларга менеп, кулга кылычны алып, мирзаларга каршы чыгарман. Илулларын ияртеп, илулларын ияртеп, ияртеп бардымнан. Мирзаларның тырнагыннан ялкып алсам халкымны, рәхмәт явар каршымнан. Рәхмәт, улым, рәхмәт. Бабай! Бабай! Бакай абай! Атка менгән берәү йөри, мирза кешесе булыр. Туктагыз. Бабай, бу мирза кешесе. Синең моннан китүең яхшырак булыр. Хуш, улым. Акыллы, батыр бала бул. Хуш, бабай. Юлың уң булсын. Теләктә тор, мин сине онытмам. Хуш. Бакай абай, ярый, мин дә очтым. Оч, Гали. Очтым, бабай! Күренеп йөрмә. Хөсәй карт белән Гали китәләр. Бакый маллары янына китә. Купшы киенгән бай егете Шаһтимер күренә. Hey! Егет! Хош киләсең, мирза. Егет, син Сәлим мирзаның көтүчесеме? Әмрең әзермен.
Әмір түгел, бір үтінішім бар. Бұйыр, мырза, бұйыр. Егет, бір үтінішім өтеп, достым бол, Болмас. Егет. Ғайып етме, мырза. Асыл сүйек мырза баласы алама бір күтушінің досты болалыр ма? Емішін болсайда турдан туры бұйыр. Сен күтуші? Сен Сәлим Мирзаның күтушісі ме? Әйе, мен 6 айдан берлінді Сәлим Мырзаның күтушісі. Яшырмей айт, Егет. Сен шынлап та күтушігіне ме? Яки шул киеннер астына пысқан бір асыл зат ма? Ник? Сенде бір нұр балқай. Сөздерің ұшқан көбек. Бір күтуші ауызынан мұндай сөздер іштеме? Әрсі, сенің шанурлар, моторлықлар байларға ғына келішеміне, мырза? Йоқ, мен ақсияк түгіл. Мен ақсияк болып, ярлыларын ренжітіп, ерушілерден жиренем, мен суқашы баласы. Бүтін Мирза да, Сәлим Мирза көбек деп ойлама, Егет. Міне мен өзім ярлыларын сүйуші бір Мирза баласымын. Ялынышың түшкендем. Нәрсе, мырза, ауыртқан жеріңе қағылдым мы? Айда, қуш жұмышыңны. Қуш та мені бұшат. Мен әне, ұтлап ерген достарым, қойларым күті. Тұта! Сен бір асыл зат. Түгіл. Сен күтуші киімдеріне түрінген ақсүйек. Ақсүйек бұлы құрлық. Мен ақсүйеклер үстінден әлігіне сықырап өткен қартының көз яшьләрін көрдім. Ярлыларда Мирзалар білән бұлай сөйләшірлік, батырлық болғаны yok. Ярый, мырза. Емішіңді құшта мені бұшат. Мен әне, ұтлап ерген достарым, қойларым күтен. Ярың күтәме. Сен сүйгенің білә қауышыға шығасың ма? Жиләк жиу сылтау білә келген. Мирза қызы Хамдия білә қауышуға ақмашалайым ма? Тағы нәрсе? Тағы ма? Сен күтуші киімдеріне түрінген асыл зат, сен Хамдияның сүйген жігіті. Мырза, менің ерік сүйген көңілімді мырза қызының тар бөлмесіне тықма. Дәл, мен мырза қызларын сүйі түгілаларының басқан іздерін де көргенім yok. Әсен мырза yoqқа кімдешесің бейті, Бұршылма, назлы ярың болған Хамдияңны сүйуді мен сеңа күндәш түгілмен. Егет, әсен біләсің мені, Соң ол бит сенің yüzlerine yazılgan, ol bit senin mineminden, alama bir kütüşeden künleşuğundan görünüp dura. Mırza. Nerse? Әлі, менің елші болуымды тілейсің ме, Егет, достым бол. Сәрлерімнің тұғыр бұтағы бол. Меңа бір қызмет етіп, менен тілек әлдерсәңді сұра. Хамдия тұташ мұнда бит. Жилекке келділер. Әсен, аның янына бараласың ма? Сен нәрсе, мырза? Мен аның янына бары түгіл басқан іздерінде көргенім yok. Hem жігітлерден қызына хат илтем деп мырзаның қахарына шырарға да тілемем. Хош! Егет, қимметлі бүлектер бәрі-бәріне қызмет ет. Сенің жүрегің яқшы. Сенен башқа шардай кішісі болмаған бір қашық қайырдам ет. Туташқа менен хат илте. Әй мырза, әсен Сәлим мырзаның нендей қахарлы бәнде екенін білесің. Соң бит күтуімнен айырылып бір гіне қойымды жойсамда олманы менен қаным білен төлетешен. Егет, қойларыңны мен бағам. Сен! Ел шабырқаңна. Кетәлі мырза, сен нәрсе? Ей, мырза баласы сүйгені үшін қойлар күтерге дариза. Мына өй жігітлерше. Тоқта. Әсію, шындай хорлықлы юкнеде көтәрілік күшті нәрсем екен не? Аның yolunda жаным yok қашықсын. Аның янынан хорлықлы қолсам да бұсаға сына барып yüz сүруден ғарленмәм. Bir қыз үшін мі? Егет. Yok мырза, ғайып етме. Мен аның яқынына yolы алмайым. Bir yolun tapıp yanılan yüreğime dava bol. Егет, yüreğimin selamlarını eriştirip oyunumda altın saatimle. Болмай. Егет. Хамдия меңа яр болса, ерлеген Ақбөз юрғам сенікі. Ақбөз? Егет. Мәне ишмасам Ақбөз. Әгер де сағатын алып тегі зарлы қартқа берсем, Ақбөз юрғасын мініп елгизер болып кетсем язық бұлыр мені. Yok. Сахрада туып, сахрада өскен күтушешін, көкте құяш болғанда алтын сағатының қимметі yok. Ақбөз аның көңілін қытықласа.
Син істің аласың. Хан Темір Мирза баласы Шах Темірнің. Сенің көңілің қашында бір бәқасы болса, шуны үтә егет. Син Шах Темірміне? Шах Темір. Сені яқшы көңілі мырза деп ишеткән идем. Соң? Ярый. Мин синең хезмәтеңне өстемә йөклим. Әйдәле, мырза кызы моңарчы йөзенә карарга да хурланган көтүчесеннән үзенең бәхет ачкычын тапсын. Мырза, менә сиңа чыбыркы. Мин килгәнче куйлар сиңа аманат. Теләктә тор, мин киттем. Яхшы. Мырза, bir сүзем калган. Мырза, алтын сәгатеңнең чылбыры мырза кызы тирәсендә йөргән ярлы кызының муенын матурламас микән? Мә, bir аңа bu yüzükне. Туташның җавабын алып бираса, миннән теләгән нәрсәсен сорасын. Яхшы, теләктә тур мырза. Җигет. Ашыкма. Менә хат. Ә менә бу синең сәгатең. Яхшы, теләктә тур мырза, очтым. Hayırlı saatte! Mühabbettimini alıp kulana, Girişim gitti siganem yanına, Şimdi haber alıp kaytaram. Başık bulgar Şah Temir canına. Bir kütüşü Яш Мирзаның мөхәббәтен юлды китте. Бүтән тирә асыл егетләрнең йөрәкләренә солтан булган данны Хәмдия алдына гашыйк Шах Темирнең йөрәген ташларга китте. Йөрәгенең тавышын ишетергә әмәл тапмаган моңлы бер егет бер көтүче алдында баш иде. Аның кушуына кыл булып, иңенә чыбыркылып куйлар көтә. Эх! Китергән җавабы Хәмдия өчен янган башка йөрәкләрне көлгә әйләндерсә, мин бәйрәм итәрмен. Турша! Мырза! Эй, мырза көтүче, куйлар түгелме? Көтүче Җабраил. Я, изге хәбәрләр белән килү тор силә. Мырза, хәзер туташ кызларның берсе алтын йөзегезе белән монда килеп җитәчәк. Карале. Аңа соң, аңа әйттеңме? Юк инде син нәрсә, мырза? Йөзекне күрсәттем дә, кирәк булса арттан бар дидем. Қолыңнан келген бик жеңіл хезмәтне үтә дә, аны үзең ал дидем. Алтын күзенең явын алды, тартын мин итми вәгъдә бирде. Шах Темирнең саф дуслыгы көтүчегә булсын. Сөйгәнең белән кавышып куан. Эй, нәрсәгә безгә сөйгән ярлар? Безнең ул юлда шәшәрлек алтыннарыбыз юк, мырза. Мин кызлар йөзенә күтәрелеп караган бала түгелмен. Мырза, хәзер теге кыз монда килеп җитәчәк. Син аңа күренмәскә тиешсең. Шулаймы? Ярый. Ярый. Алайса мин юрган белән сахраларда җырлап бирәләм. Тукта, мырза. Чыбыркыны калдыр. Мәтүт. Димләгез кызыл шиварын, йөргә түзе сөйгәнен. Рәсем. Теге кызның колакларына, түшләренә миннән алтын бизәкләр вәгъдә ит. Ярый. Алтын алкашлы бір яқта ашқырдан көтігәнен. Эх, жүләр, бір қыз үшін алтыннарынан, юрғаларынан ваз кешіп саташып йөри бит. Ә мин шушы киң сарайымны бір нинди кызлар белән дә алмаштыра алмыйм. Эх, мырза баласының акбүз юргасына менеп, илгизәр булып китсәм, яныма үзең кебек батыр егетләрне җыеп, тау-таш араларында байларга каршы баскынчылык итсәм, менә минем өчен шул күңелле.
Yel bulsam meyser idim, gül bulsam meyser idim. Akız yurgalarga menem, illerini gider idim. Гафия йөгереп керә. Матур җегет, көткәнең бер эш булса, шуны ал да күземне чагылдырган йөзегеңне бир. Артыңнан яу куам әллә ник шул чаклар чыгасың? Туташ бер читкә борылган арада гына йөгердем. Соң көткәнең шул бит мә, ал. Син нәрсә? Алтын өчен шул кадәр биисең, ә? Алтын өчен бер көтүчедән дә үбелергә ризасыңмы? Әбит көтүчегә аның кадере юк. Шаярма, ямлы егет, бир балдагыңны. Туташ сизгәнче кайтам. Нәгълайсың? Син нәрсә? Битеңә бал сөрттеңме? Битеңнән баллар сыгылып тора. Теләгең үтәлде бит инде. Бир балдагыңны. Тукта, утыр әле. Утыр, туташ. Син бит алтын балдакка төрле хакны түләмәдең әле. Син бит мине алдадың. Юк, тукта. Сабыр ит. Шибәр кыз. Йөзек синеке. Мин усал уйда түгел, аз гына тор. Бир, җибәр. Алтын йөзек бик кичкенә хезмәт белән синең кулыңа күчә. Менә бу хатны морза кызына тапшырсаң, алтын йөзек синеке. Морза кызына хат? Әйе, сылу. Көтүчедән морза кызына хат. Гаҗәп түгел. Тик мин бит көнләшәм. Менә хәзер бу хатыңны йыртып атам. Син нәрсә? Юк, бу бер морза баласының хаты. Ә без синең белән алтын балдак белән алтын сәгатькә сатылган илчеләр генә. Менә, мин үземә тиешне үтәп, сәгать алдым. Син туташка хатны җиткерсәң, мә, йөзекне. Ой, нинди матур йөзек. Тапшырам. Бир, җегет хатыңны, бир. Бер генә. Ой. Мә. Ал. Син нинди сөйкемле? Яман малай син. Хуш, җаный. Хуш, ил сылу, җавабым китер. Баллар каптым, шикәрләр таптым, җиләкләр ашадым. Әмма бөтенесенең тәмен җыйган бу нигъмәттән авыз иткән юк иде әле. Туташ, хәзер бире килә. Үзе киләме? Үзе килә. Димәк, алтыннар хуҗасының эше гөрли. Бакый белән Гафия шаярып бииләр. Безнең туташ тәкәббер түгел. Шулай. Синең хуҗаң инде. Димәк, алар бер-беренә тиң. Без аларга теләктәш булыйк. Ярый. Безнең туташ матур. Ә безнең җегет батыр. Көтүчедә матур. Тик факир. Алар бәхетле. Ә Без туташ килә. Кызлар белән бергә Хәмдия керә. Бакый ихтирам белән баш иеп, кулындагы кыр чәчәкләрен Хәмдиянең юлына сибә. Берничәсен кулына бирә. Алыгыз, туташ. Чәчәкләр. Рушан? Факир көтүченең матур кыланышлары өчен Хәмдиянең рәхмәтләре бар. Ярлыларны куандыра белгән туташны хөрмәт итә. Егет, Әу, ал илче бу хатны. Ал да яшь морзага илтеп, ахак кашлы көмеш ярын сора. Моңарчы башын иеп торган Бакый хатны алганда башын күтәреп карый һәм йөзе үзгәреп китә. Хат кулыннан төшә. Хәерле фал булсын. Хат синең кулыңнан кача. хат түгел, туташ. Хат эчендәге сүзләрдән куркып көтүченең кулы кача, гафу ит. Кайгырма, егет. Син аңа көткән җавабын илтәсең. Әйт син аңа.
Мәхәббәт каһарманы булса, телләреннән тамдырган гөлләрен күңел шишмасы белән сугарып бирсен. Атайга һәм башкаларга бу турыда берәр нәрсә белдерүгә, синең телең ант белән бәйле. Туташ! Йырттым! Хатны йырттым! Шактимер! Илче, туташны алдына кадәр китер алган бәхетле илче. Җавабың изге булса, ал минем акбүз юргамны. Ал сәгатеңне. Җимерелде. Җимерелде йөрәктәге изге михраб. Ул минем мәхәббәтемне кабул итмәде. Ул көтүче киеменә төренгән, үз ярына килгән. Шатланыгыз. Шатланыгыз, Хәмдия шынант биргән егетләр. Хәмдия, йөрәге белән сездән алда торган Шактимерне таптап үтте. Ләкин Хәмдия исеме Шактимернең йөрәгендә мәңге иркәләнеп тирбәлер. Шактимер җирдән таш алып, ачу белән көтү йөргән якка ыргыта. Аягыңны сындырдым бугай. Гафу ит мине, гөнаһсыз хайван. Гафу ит мине, Шактимер. Сәлим Морзаның бай җиһазлар белән җыелган кунак бүлмәсе. Ходай күрсәтмәсен, юлбарыс рәвешенә кергән кара җимерә ата. Ой, каралышын эләктереп алды. Абау җиргә кадәр сөрде байгышны. Ya Rabbim, bir sarıqның аяғы сынған үшін dünya құптары. Ruşan, bugün erken Timirgə rayvur zalala ketken idi, şunda ya kalktı akşası öttürgandır, ya birer süzge kelgendi şu. Meskin kütüşüne koytqaşını kütəyindi. Ya Rabbim, bulay bulsa bizge dölüş diyar. Işqınıp gittiyindi, hazır bir neşe künsüz ipke kile almaz. Xudayım, mena neşlerge indi. Bakıylanım. Timri baba kile. Нишләп күзенә күренә инде байгыш карт? Юк. Ай, юк. Туташны су буена алып төшәргә кирәк. Тагын берәрсен яклыйм дип араларына керерде. Атасы үзенә ябышыр. Туташ,
Рушан, атакай Тимри картны кыйнаган. Әйдә, туташ, су буена китик. Ул бик ярсыган. Ул рәхәтләнеп кутырсын дип китимме? Ходаем, нинди кыланыш бу? Бишара көтүчене үтерер бит ул Рушан. Туташ, син монда калу белән барыбер туктамый бит ул. Китик, туташ, китик. Ой! Ул һич гаепсез кешеләрне кыйнап йөргәндә, мин ни җаным белән читкә китим. Ана кай булса аларны кутырта гына. Өндәшмәдән артыгы юк аңа. Җынаулашып, бер кешедән нигә кыйнатып торалар икән? Берәр үзен кыйнап кертсәләр, акылга килер иделәр. Әйтә күрмә җанлый. Әйтә күрмә җанлый. Рөстәм хан ялчыларын, солдатларны эшләтте. Китик, туташ, китик. Көтүчене үтерер бу. Рушан, качрыйк аны, качрыйк. Качып китсен ул. Андан үзеңә кыен булыр. Булса булыр. Мин анаим. Минем аны кыйнатасым килми. Рушан, менә минем бүлмә ачкычы. Бар йөгер, бар юлына каршы чык. Туташ. Туташ! Бакый, кайтты, каткар. Гафия, борчылма. Мин аны кыйнатмыйм. Туташ! Мирза килеп керә, туташ, нишлибез? Чыгыгыз. Мин көтүчене үзем коткарам. Барыгыз. Ой, Бакый. Шахтимир белән нинди җавап китерер икән? Атакай. Bir kuyumның bir ayağın sındırganlar, cehennem kişevleri, demek kırarı, kaytsınlar. Ya Allah, ya Allah. O'zi qaytgan malla shumliq. Bismillahirrahmanirrahim. Astagfirullah. Yunsiz kutuşu. Kirganine 6 ay bo'lmagan. Bir qo'yning oyog'ini sug'ib sindirib talgirgan. Min ona qaytsın mana. Ne qilanasan? Ayberlarni qirasin bit akrim. Narsa? Sen de mena qarşı sileysin mi? Hay, Xitoy savudimni. To'xta. Xitoy savudingni nima? Xitoy savudim. Mana, Mana Xitoy savudingni. Nima qaro Xitoy savudingni? Nima Xitoy savuding? Ana, yurtda yota. Xitoy savuding yurtda yota. Ota qaylari. Yolchilarimni menga demagayi cehennem tubuna jiber. Tik zinhar va zinhar. Idagi narsalarimni xarab eta ko'rmas. Narsalaring nimani? Ular bor. To'xta. Gulsum jingamning yodgari dema. Yodgarimi? Gulsum jingamni kimi? Yuramizda jingamni. Mana shuni yodgari. Mana bor, ko'pdan chiqib olani yodgari. Qarab bitti. Ota qaylari. Boshqa narsalarime qo'g'ilma. Barısı da candan qadrli ayberlerim bitma. Candan qadrli mini. Xarab etti. Tereze perdelerimde xarab etti. Sen bitken kütüşü sen koyup bakı bit. Şunlar arkasında ayberlerim halak bular. Vali! Gör qadrli perdelerimni mana. Tereze perdelerimni xarab etme. Taptama. Mana. Taptama. Qır. Ram. Varsın da qırma. Qır. Mana qimmatli shamdal. Munisini qırma. Qır. Qırmayın. Ko'pdan shulay etalar. Ko'rindi bu halakatni. Ko'rindi, Xudoyim, qaraydi bular. Qaraydi bularni. Ota qaylari, mena qarasam-chi, birgina so'z aytaman. Bir kunni G'iloji senak sabın sindirgan. Qiynadim endi. Bugun shuning siltovi bilan Qiynadim endi. Atimri qartni? Qiynadim. Hasan qarg'uvchi qartni. Qiynadim. Bek yaxshi ekansan. Hisamiga da kerak edi. Qiynadim. Haybat, bek haybat bo'lgan
Жайы шыққанда үйретіп қалырға керек. Әйткәндәй, Фәрхеттине қалғандыр. Қинаdım, күйбе қинаdım өзім. Атақайлар, Ғали, тігі малай Ғалині. Ғали? Ғали. Жоқ, ая кетір әлі өзім мұнда. Ғали! Yüzü qarası koşup yürüyü, usallığından koşup yürüyü. Ғали! Ne var Bike? Haydi, qara Sinan'ı, qara, mine bir yavuzu. Hayda yürüysün azgın malay. Sizin arkanızda ne kadar eybirlerim helak buldu. Yamaş koşayım desen ol yok. Bir pişmak kapsa da günü boyu sıvızgısın sızgırda. Koyasınız mı? Ayaküstü koyuya şimdi. Mine oldu. Atakaylar bir günü su kırtkende abınıp bir şiretini yenşi yazgan. Yenşi yazgan? Aya, bastıran özüm. Yakın. Çıkarma doğuşunu. Жылама, әлі таусымды бір тансық кетіресің ме? Бір қойымның бір аяғы сынғаншы, ес қызметшімнің мың аяғы сынса аяқшырақ біледі. Жібергіз, тоқтағыз! Мырза, менім үшін бір ғынақсыз баланы қинамағыз. Сен? Мен. Хамдия, сен, Ох, мұрдар қыл! Үтірем қалақат! Қая қылысы! Үтір! Атақай! Суқ меңа! Аның үшін меңа суқ! Хамдия! Мен күдішіні қинатмайым. Намыссыз қыз! Есіме қара яптың! Намыссыз қыз! Сен, әт баласы, юғал қадырым көзімнен! Амла, дәулетті бір мирза қызы, Кетушіға шашақ таяқты үзіне қабыл етемі? Ялшылар біле менің арама кіріп, нәсіл езіне қара яғып келген қыз, бүгін бір кетушінің ғышқы yolunda қиналыға дұрызамы? Атақай! Әйтме мен Атақай дейіп. Кетуші яры болған қызға мен Атақай түгел. Күшсізлерін аралаған үшін гіне, кетуші яры деп құрлағыма мен түзі алмайым, Атақай. Şanlı, devletli, izgi nesilli bir mirza kızı kütüşünü siyerge mümkün mü? Bu mirzalar tıkımının birerisinde bulup görülgen iş mi? Hurluk, yat, maskhara, benim kızım bir kütüşünü siyer. Tugel Ataqay, men kütüşü yarı tugel. Men mazlumlarını yaklauшы saf көңіллі kız. Мен zalim mi? Men zalim mi? Kütüşünün qınaqsı yok. Zalim mi men? Suyulam, mine kılıçım suyulam. Suyulam. Ataqay şık. Hamdiye, şık kızım, şık. Git. Kıtırtma, şık. Yuqal kızımdan. Nesil yüzüne karaya kuşu kız. Yok. Nesil yüzündeki kırını yuvuşu kız. Kütüşünü suyup mu? Ataqay. Yuqal kızımdan hayırcı kütüşün bilen. Yuqal. Mirza! Шиген Mirza! Ел балалары көңіліне қағба болғанданны қышынды мәрхәмәтсіздіктер көреме? Ата тарафынан қуылған қыздың аяқ астында туфрақ борғазыр жүректер барын ұнытма. Onun bir sene. Сіздің алдыңызда, Mirza! Sen? Мен Mirza. Şahdemir? Мен. Hamdiyan, mazlumlarını yaklauшы şafqatli kız. Әмма илнең нәфис егетләрен бер көтүше белән алмаштырырлык тиле түгел. Хамдияң, мөхәббәт белән дәрәҗәне алмаштырырлык акылсыз да түгел. Ул көтүшене сөймәвен ачык әйткән кебек, Mirza баласын теләмәвендә ачык аңлатала. Ул Mirza балалары эшеннән дә иң акыллысын сайлап сөя. Ул егет бәхетле. Аңа туташ артыннан чабып бирергә туры килми. Ул мөхәббәтенә салкын каралган берсе кебек, каргалган кийинчаның бусагасында да йөз сөреп йөрми. Bularını anlağı kıyın. Şulay da bir hal var. Meyli. Nesilini kütüşü bilen pişiratmasa eyde Şahdemir'e bulabilsin. Hamdiyaga asıl yigitlarning yuragi bilan alda turgani,
йөрәгендә гөлләр үстереп бирә алганы булса, шул җитә. Бүтәннәр аның каршында кыйммәтсез. Йөрәгенең изге икәнен белдерә алмаган гашыйкны кызганып, күктәге фәрештәләр агласа да, җирдәге хур кызаны аңламаса, ул егет илнең иң бәхетсезе. Хәмдиясенең теләген төгәлләргә йөрәгенең көче җитмәсә, аның бәхетсезлегендә Хәмдия гаепле түгел. Гыйшкына җиңелеп, каргалуның сырын белү дәрте белән, сөйгәненең бусагасында йөз сер бирүче баланы Хәмдия күрә алмаса, аның ни гаебе бар? Хәмдиянең йөрәгенең изге уйларын аңлата алган, ак егетләр эшендә иң асылы булган бер яры бар инде. Каршыда ул торганда, бүтәннәр күләгәдә. Каршында? Торганда? Каршында тора. Аның күңелендәге шиңгән гөлләр чәчәк атты. Ул гөлләр йөрәкнең серле күлләрендә сугарылып, хуш исләре белән җиһанны капласын. Ул хәзер бәхте белән мәгърур. Ул Хәмдиясенең теләгенә кул. Ул кәгъбәсе алдында баш ия. Ул Хәмдиясенең йөрәгенә ия булды. Тик яры көткән серле бүләкне бирә алганга кадәр якын юлый алмас. Бәйгене бүтәннәрдән алдырса, Хәмдиясенә үпкәләмәс. Егет булса, нинди бүләк икәнен йөрәге белән сизсен. Йөрәге аша үткәреп бирсен. Серле шишеп, сөйгәненең теләген тутыру юлында ул корбан булсын. Шанлы, дәүләтле Хантимир мирзаның дәртле гайрәтле улы Шаһтимир белән асыл нәсел 7 буыннан килгән Сәлим мирзаның тирә-яккадан булган гүзәл кызы Хәмдия бер-беренә яр булырга вәгъдә бирәләр. Моны шулай түгел дип әйтергә батырчылык итүчене Сәлим мирзаның каһәре тотсын. Toy ha, toy. Ana kayları. Hey, ata kayları. Kayda buldum. Kayda buldum. Davulda kırılgan nerselerini barladım. Terezeler vatılgan. Şirekler yenşilgen, utunlar jimirilgen, arbalar avgan, kisnekler tegeregen. Kaz, ürdek, kurke, tavuk şibişler bardı, ölüp bitkenler. Davul kişli bulgan iken. Kur indi, kur bu helakatni. Nerse, terezeler aşık bulgan mı? Gajab kişi indi ilahım. Eytirsin bir nide katnaş yok. Yari, davul basıldı göresin. Ana kayları. Ev ata kayları. Bar, götüşünümün da jiber. Davul basılmagan iken hele. Tokta. Ev ata kayları. Ana kayları. Nerse ata kayları? Bar, Hamdiye'ge atakayım seni gafu itedigen. Gafu utemmi itegine. Bar. Tokta. Nerse tağım? Ana kayları. Nerse ata kayları? Hasan'a, Timri Kart'a, Gilaj'a, Ahmadullah'a, Şeyhullah'a, Mutigullah'a, Hidayatullah'a, Şerifullah'a hemmesine de ayet minalarını kapıydı. Ata kayları. Mınısı nersege indi tağım? Nige olarını alay azındırırga? Her! Kuşkanlaşa! Kütüşünü mında jiber. Saatine 40 tüslü tüske kire. Bir qarasan alda gül, bir qarasan jil davul. Yarı eli bulay bulup kaldı. Kütüşü, uyumның ayağın sındırı üstüne, bir ayakka hoş hisler birkip durgan gülümның de sabahın sındırsa, bu yurtta taş üstünde taş kalmagan bulur idi. Şuşa xurlıqtan qıtqarğanı üçün Hamdiya Şahtimir'ge bülək bulsun. Min şulay oyladım, min şulay qarar etdim, hem ol şulay bular.
Кірге ярыймы? Мин килдем, мұрза. Кәр. Бақай. Кірдім. Жақынырақ кел. Кел. Килдім. Отар. Отар. Отырдым. Сен сындырдың мы қойымның аяғын? Мен сенің өз аяғын сындырыр едім әлі. Нәрсе едім? Мен сындырдым. Сен шоны Сәлим Мирзаның қаһарынан қорықмай айтасың мы? Егер. Мана. Ал. Ал. Ақша дилер аны. Ал. Meni ғафу ет, бар кет. Тоқта. Тоқтадым. Кел. Келдім. Жақынырақ кел. Келдім. Бар кет. Тоқта. Тоқтадым. Кел. Келдім. Жақынырақ кел. Шықамын ба? Ялғыш айттым. Seni ғафу етем, бар кет. Сен жәһәннәмгә кет. Анақайлары! Кел. Нишек әле бұлай тауыштымсыз үтті? Анақайлары, кел, яныма отыр. Атақайлары. Отыр. Нәрсе? Тыңла. Sen Xantимер Мирзаны білесің бі? Менә тағы, неге білмәскә ди? Безгә иң якын торган имение, шуларны кыла баса. Аның улы Шаһтимер ничегрәк? Ничек булсын, үзең беләсең инде. Җавап бир. Атасының нәселен чиретергә туган бала дия идең бит. Кем икәне билгеле инде. Һәр хәлдә Мирза балаларына ошамаган. Нигә син миңа каршы сөйлисең, а? Нигә каршы сөйлисең? Юк, каршы килмим, каршы сөйләмим. Син яратмаган кешене яманлыйм гына бит. Шаһтимер ничек? Син әйткәнчә. Ничек инде ул? Мин әйткәнчә. Үзе утырган ботакка балта чабучы җүләр дисең бит. Анақайлары. Атақайлары. Кел, жақынырақ кел. Нәрсе тағын? Ханмияның кияві Шаһтимер болар. Нәрсе? Тәубә диген. Тәубәме? Мойның астына келгелі. Сез Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры артистлары башкаруында Мирхәйдәр Фәйзи әсәре буенча куелган Ак калфак спектакленең беренче өлешен тыңладыгыз. Әсәрне сәхнәгә куючы режиссер Ришат Хаҗи Әхмәтов, режиссер ассистенты Хидаят Султанов, композитор Сара Садыйкова музыкасы, дирижер Фуат Әбүбәкер, концертмейстер Рәис Сафиуллин, радиорежиссеры Госман Ахмәтҗан, тавыш операторы Асия Бикбау, мөхәррире Рөстәм Акъегет. Рольләрне башкардылар: Сәлим Мырза, Хидаят Султанов, Җиһанбикә, Галимә Ибраһимова, Хәмдия, аларның кызлары, Флора Хәмид, Шаһтимер, икенче бер Мырза баласы, Шамил Барыев, Бакый, Сәлим Мырзаның көтүчесе, Илдус Әхмәтҗан, Рушан, Мәсгудә Хәйрулла, Гафия, Фирдәвес Хәйруллина, Гөләндәм, Хәлимә Искәндәрова, Хөсәй карт, Әнвәр Гыбайдуллин, Гали, хезмәтче малай, Наилә Ибраһимова, Кунак кызлар, хезмәтче кызлар, театр артистлары. Спектакльнең икенче өлешен бүген 13 сәгать 10 минутта тыңлый аласыз. Казан сөйли. Хәерле көн, хөрмәтле радио тыңлаучылар.
әдәби-драматик тапшыруыбызны башлыйбыз. Хәзер без сезгә, хөрмәтле радио тыңлаучылар, Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры артистлары башкаруында Мирхәйдәр Фәйзи әсәре буенча куелган Ак калфак спектакленең 2нче өлешен тәкъдим итәбез. Әсәрне сәхнәгә куючы режиссер Ришат Хаҗиәхмәтов, режиссер ассистенты Хидаят Солтанов, композитор Сара Садыйкова музыкасы, дирижер Фуат Әбүбәкер, концертмейстер Рәис Сафиуллин, радиорежиссеры Госман Әхмәтҗан, тавыш операторы Асия Бикбау, мөхәррире Рөстәм Акъегет. Рольләрне башкаралар: Сәлим Мырза, Хидаят Солтанов, Җиһанбикә, Галимә Ибраһимова, Хәмдия, аларның кызлары, Флора Хәмид, Шаһтимер, икенче бер Мырза баласы, Шамил Барыев, Бакый, Сәлим Мырзаның көтүчесе, Илдус Әхмәтҗан, Рушан, Мәсгудә Хәйрулла, Гафия, Фирдәвес Хәйруллина, Гөләндәм, Хәлимә Искәндәрова, Хөсәй карт, Әнвәр Гобәйдуллин, Гали, хезмәтче малай, Наилә Ибраһимова, кунак кызлар, хезмәтче кызлар, театр артистлары. Спектакль магнитофон тасмасына 1980 елларда язып алынган. Сәлим Мырза утарында матур бакча. Вакыт кич. Рәхмәт, кызлар. Кызлар, әйдәгез әле йөзек салыш уйныйбыз, ә? Әйдәгез, кызлар. Барыгыз да утырышыгыз. Утырыгыз, кызлар. Утырышыгыз. Менә йөзегем. Башлады. Кемдә йөзек? Йөгереп чык. Жырлапчы, туташны зуллап. Туташ. Нинди кинетлисең? Тәфтиләүләр, ашпазарлар, Мәдинәкәйләр кебек, минем дә үз кием булса. Менә шул кигә җырла дияр идем мин. Һай, минем дә үз кием булса. Ил егетләрен җил күтәрсен. Тирәгәдән булган мирза кызларына бер күңел бүләге дә бирә алмыйлар. Ташлары теләгән бүләкне бирә алмаган егетләрнең йөрәген таракан. Туташ, әгәр дә менә берәр егет үз исемен атап берәр көй чыгарса, син аны ни белән кандырыр идең? Ул минем киявем булыр иде. Ул егетнең бәхетен көнеле. Мәдинәкәй син ул миркәм дип җыр чыгаручыны сөймәгән. Мәдинәкәй дип тимерүеннән көлгәненә имеш ди. Ай, кызлар. Ул Мәдинәнең җизнәсе булган. Ләкин минем исемемә ки чыгаручы егетне мин мәңге иркәләр идем. Ай, ни кадәр телим үз атыма бер көй булуын. Ул ак буз атына менеп, кындыз бүреген кыңгыр салып, елга буйлап, Хәмдиякәй дип җырлап килсә. Ай,
кызлар, мин уйга чумып уенны бүлдем. Җырла, Гафиякәй, җырла. Теләгән киеңә, теләгән җырыңны. Тик берәүгә дә аталган ки булмасын. Мин ул бәхетле кыздан көнләшәм. Рахмәт. Сөйгәнеңә яр бул, Гафия. Я, Гафия, сал! Мине дә калдырмагыз инде. Мине дә Кемдә йөзек йөгереп чык. Бер димичә чыкмыймы? Такмак әйтегез, кызлар. Һәммәгезгә дә рәхмәт. Башладык. Хәзер туташка кызлар. Дусларым не кушса, шуны эшләмей чыкмыймы? Дусларыңны куандырган өчен үз киеңне үзең ишетеп куан, җырлаучысын яр итеп куандыр. Кызлар, туташка не кушасыз? Җырлармы? Биргә килде. Юк, кызлар. Кайсы егетне яр итегез? Ил егетләреннән мөхәббәтен йөрәк белән аңлата алганны барырга телим. Үзем атаган ки белән исемемне халык телләрендә тибрәттер алса, ул егет минем гомерлек юлдашым булыр. Бүз юргасын юргалатып килсен дә, кычагына алып, теләсә дөньяның читенә алып китсен. Шул бүләге өчен барыма да риза. Рәхмәт, туташ. Туташ, әгәр кеше һаручы җигет безнең Тимергәрәй Мурза кебек карт берәү булса ни эшлибез? Шуның өчен дә мин ил егете дип атыйм бит, кызлар. Ил егете ди. Ягъзәле кызлар.
Бергәләп бер җырлагыз әле. Мин матур тавышларны тыңлап туя алмыйм. Җырлыгыз. Ак калпагын шикәне бөккән, ул кабелен шуланган. Ак калпагын шикәне бөккән, ул кабелен шуланган. Ай зөмбел, сөйгәнеңнең үзен бел. Ай зөмбел, сөйгәнеңнең үзен бел. Илле асыл егетләр, ай йөзенә сыглаган. Илле асыл егетләр, ай йөзенә сыглаган. Ай дилбәр, йөзен гөлгән дилбәр. Ай дилбәр, йөзен гөлгән дилбәр. Кәмәр булган, шикәр булган, кайсы мирза баласы. Кәмәр булган, шикәр булган, кайсы мирза баласы. Ай егән, сөйгәнеңнең көлмикән. Ай егән, сөйгәнеңнең көлмикән. Ак калпагын кыңгыр салган, кайсы егет җанашыр. Ак калпагын кыңгыр салган, кайсы егет җанашыр. Ай чәчәк, исмегә шәшрәшә. Синдән шикәр кызлар юк дип, исмегә шәшрәшә. Рәхмәт, кызлар, рәхмәт. Дусларым, уен бетсен. Таң да якындыр инде. Барыгыз ятыгыз. Гафия, Туташ, кунак кызларның урыннары җайсыз булмасын. баш өсте туташ. Кызлар, Кызлар киттек. Руша, Туташ. син минем белән кал. Мин таң җиле белән сөйләп, тын гына булбул моңнарын тыңлап утырырга телим. Юлдашым, фәрештәләр булсын, туташ. Тыныч йокылар, кызлар. Киттек. Руша, Туташ. юлдашым фәрештәләр булсын диләрме? Юк, мин аны теләмим. Алар белән күңелле түгел. Руша, син бер җир егетен бер фәрештә белән алмаштырыр идеңме? Ой, туташ, әйтергә гөнаһтан куркам. Мин бер җир егете өчен 10 фәрештәне сатып җибәрер идем. Туташ! Син куркасың. Рәхәтләнеп сөешеп яшәмәгәч, дөньяның ни кызыгы бар? Фәрештәләргә бит сөешергә ярамый. Менә шул кош кебек матур сайрый торган ярым янымда булса, каршымда мәхәббәт җырларын җырлап турса, аны нинди бер фәрештә белән алышалыр идем. Сайра булбы, синең моңың астында нәфис ил егетләрен хыялымда тибрәтти. Туташ, син Хантимер Мирзаның улы Шаһтимерне сөясең. Моны үзеңнең ихлас дустыңнан һаман яшерәсеңме? Яшерсәм белмәс идең бит. Сиңа көтүче Бакый аркылы хат бирүче ул иде. Син аның мәхәббәтен кабул итеп яздың. Ә өченче көнгә вакыйгада ул килеп сине яклады. Ай, ул исемемне калдырырлык бер бүләк бирә алса, мин аның акбүз юргасының ялларын инче белән үрер идем. Ияренең тукымын укалар белән чигәр идем. Көмеш кәмәренә ефәк чуклар тагар идем. Тагы. Гөлләр түгелгән алсу иреннәреннән үбәр идем. Бәхет! Егет өчен сират күперен ашып ирешә торган зур бәхет. Аның сизгер нәфис йөрәге теләгемне төгәлли алыр. Мин моны ышанып көтәм. Хылыксыз ата кулында үскән Хәмдия тиздән шәфкатьле Шаһтимернең куенында иркәләнер.
яучы бүтән берәү булса, Шахтимернең мәхәббәте үзеңне газаплар бит. Сөям мин аны, Рушан. Күңелемнең михрабы. Ләкин иң көчле теләгем булган, исемемә аталган көй юлында мәхәббәтем корбан булсын. Бу куркыныч, туташ. Бу уй белән никадәр заукланганымны бүтән йөрәкләр аңламас. Кайгырма, Рушан. Шахтимер йөрәгеннән башка бер йөрәк тә бу бүләкне бирә алмас. Бу теләгеңне ул белсә, ярый. Көтүш яша биргән хатымда мин аны ачык әйттем. Миңа бирәчәк тартуың үземә аталган бер көй дидем. Өченче көн сөйләшкән чакта да шуны аңлаттым. Ул вәгъдә бирде. Теләгеңне тутыру юлында корбан булыйм диде. Бакыйны кыйнатмый калуыңны хакы чыккан икән. Ул көтүче минем бәхтемнең ачкычы. Сөйкемле ул. Аңа төшәчәк каһәрне үземә йөкләгәндә, күңелем бер дә уңайсызлык сизмәде. Шахтимер белән кавышуыбызга аркылы килүше юк. Атакай да сүз бирде. Ул сүзен итәр өчен мин айныган вакытта да айнаячак түгел. Руша, җырла әле. Дәртле күңел бер бәйрәм итсен, җырла. Рушан, бәхтең алдыңа гөлләр булып яусын. Яхшы сүзләрең өчен, җылы күз карашың өчен, үз киеңне ишетеп, үзең куан, туташ. Рушан, әйе, туташ. Мин хыялланам ахыры.
Хәмдия дип читтә берәү җырлаган кебек булып китте. Ах, хыял түгел. Әллә бәхет кошым сайрыймы, Ходаем? Хәмдиянең ак кафагы. Зihni таралган чагы. Бәхетем. Рушан, ишеттеңме? Мин саташмыйммы? Юк, туташ. Сөйгәнең синең өчен җырлый. Үз көем. Хәмдия көе. Минем исемемә көй чыгарган рәхмәтле бәндә кем ул, Рушан? Кем ул? Егетләрнең султаны, кызлар күңеленең иркәсе, Хәмдиянең яры Шаһтимер, туташ. Нинди матур көй. Нинди зур бәхет. Сәлам һәм мөхәббәт сиңа нечкә уйлы ил баласы. Ал гашыйк бәндә минем саф күңелемне. Ник тынды? Ник минем күңелемне җилкетеп кенә югалды? Рушан, әйдә шунда таба. Әйдә шунда. Табыйганы. Юаттык шул гашыйкны. Аңа гына яр булып яралганымны белдерим. Акбуз юргасына менеп төннәр буе елга буйларында моңланып йөргән ярымны күкрәгемдә назлап тибрәтим. Туташ, Шаһтимер булмаса, нигә булмасын? Ай, бу ки каршында мин ничек сихерләнәм. Кинең ясы күңелемнең тәхтенә падишаһ булып менеп утырды. Чынлап та ул Шаһтимер булмаса? Шаһтимерем! Син бит бу, син бит! Акырын, туташ. Мирзалар сизә күрмәсен. Әйдә тиз барыйк. Әйдә дим. Әйдә шул уртасы бит, туташ. Бер язым булмасын. Я Шаһтимер булмый. Бүтән берәү булып чыкса. Yamanı özden ağlam saklasan. Yamanı özden ağlam saklasın. Femediyenim akalı bağa yama karalıgan şağı. Femediyege söz eğitmegiz zihni karalıgan şağı. Мин сиңа булам, моңлы гашыйк. Мин сиңа булам. Шаһтимер булсаң бик куана. Бүтән берәү булсаң, аңа булган мөхәббәтемне корбан итеп, мин сиңа булам. Рушан, җаным, тиз барыйк. Әйдә. Куркыныч бит, туташ. Туташ, Бакыйны гына җибәрик. Ул барыбер сереңдә уртак кеше. Монаның тавышы бетте. Ераклагандыр. Ул югалса, бар, тиз Бакыйны уят. Аннан хәбәр китер алса, алмаз кашлы йөзегем аңа. Туташ, анда кемдер йөри. Качык тизрәк. Качма. Сора кем икәнен. Кем йөри анда? Мин. Бакый синме? Мин. Чакыр. Бакый, бире кил. Безнең тавышны ишетеп торгандыр, туташ. Бакый, син бөтенләй киенгәнсең дә. Нишләп иртә тордың? Siz de irtә торгансыз бит. Безнең ятканыбыз да юк әле. Син дә шулаймы әллә? Мин ятып тордым. Бакый, туташның сиңа бер йомышы бар. Әгәр Бакый, егет бул. Миңа тагы бер хезмәт ит. Баш өсте, туташ. Рәхмәт. Син минем сиремне беләсең. Син туташыңның туры ярдәмчесе. Яңа гына читтә җырлаган тавышны ишеттеңме? Юк. Арырак, су буенда кемдер берәү җырлый. Мин шул кешенең кем икәнен белергә телим. Син шуны белеп килә алырсың бит. Килермен, туташ. Акыллы бул, бар егер.
Таң атҡанчы берәүгә дә белдермәй хәбәр китереп, хезмәт хаҡыңны менә. Алмас ҡашлы алтын йөзөгөм. Рәхмәт, туташ. Тик бер генә шарт белән. Шарт? Ярый, әйт шартыңны, зирәк егет. Ғафу үтенәм, туташ. Мин сине бераз алдадым. Мин ул җырны ишетеп уяндым да, җырлаучының янына бардым. Алайса син аны беләсең. Әйе, мин аның сәламын ирештерергә илче ителдем. Мин сиңа килдем, туташ. Алайса ул Шаһтимер. Шартың үтә, туташ. Аның сүзләрен ирештергәндә син ялгыз булырга тиешсең. Рушан минем иң ышанычлы дустым. Башка кеше барында телем бәйле. Рушан. Әйе, туташ. Бар, кер. Туташ. Кер. Мине көтмә, ят. Баш өсте. Шартың үтәлде. Берсен дә калдырмый сөйлә. Аны күрдеңме? Күрдем. Шаһтимерме? Туташ. Аның үз хакымдагы уйларын белми торып исемемне әйтмим диде ул. Нинди нык. Шаһтимер түгелме әллә? Телем бәйле. Гашык та, илче дә нинди ныклар. Нәрсә сорый ул миннән? Хәмдия көйен телләрендә тибрәт алган Шаһтимер хатымда ачык әйтелгән сүзләрне дә аңламаслык түбәнме? Телем бәйле. Әллә башка берәүме? Солтан Гәрәй Мирза улы Әдһәмме? Нинди дә булса ак нәсел баламы? Туташ, мин аның бер яшь егет икәнен генә әйтә алам. Ул синең уеңны белергә тели. Шуннан үзен белдерергә вәгъдә бирә. Әйт син аңа, Бакый. Ул теләгемне барлыкка китерүче кудрәт иясе, минем мәңгелек ярым. Мин аның бу зур хезмәтенә каршы үземне, күңелемне, бөтен барлыгымны бирәм. Аның юлында атамнан каргалырга, анамнан тиргәлергә риза. Ул шуңа ни ди? Бар, илче булсаң тиз шуның хәбәрен алып кил. Бәһане хезмәтенә торырлык дип белсә, килсен дә мине буз юргасының өстенә алсын. Теләсә диңгезләр аръягына, теләсә Каф таулар артына алып китсен. Сөенеч хәбәр китерсәң, алмас кашлы алтын йөзегем синеке. Нинди бәхетле ул егет. Әгәр шуны кабул итсәме? Кыз баланы бәхетле иткән егетнең бәхетле булырга хакы бар. Бар, илче, бар, тиз бул. Бакый, мин йокламыйм, көтәм сине. Бар инде, Бакый. Туташ. Бар. Бар, Бакый, бар. Китте. Илче фәрештәсе гомерлек дустыма мөхәббәтемне илтергә китте. Ах, Шаһтимер җаным, утасыңмы, уттырасыңмы? Мине күңелләрегезгә кагъбә иткән назлы ил уллары, Хәмдиянең мөхәббәт булбылы кайсыгызның җилкәсенә кунып сайрар икән? Минем үз көем бар. Хәмдия исемем халык телләрендә мәңге тибрәлер. Исемем телдән телгә, буыннан буынга күчеп мәңге яшәр. Бәхетле мин, бәхетле, һай бәхетле. Туташ, белмисең көтүче күкрәгендә ниләр барын. Исемеңне телләремдә тибрәтеп төннәр буе тилмереп йөргән бәхетсез егет мин бит ул. Гыйшкың белән янып, мәхәббәт җырлары тезгән гашыйк мин ул. Туташ, көй иясенә үзеңне бүләк итәсең. Аның бер көтүче малай икәнен белгәч тә ул вәгъдәләр көчендәме? Теләгеңне белмәдем. Ул күкрәгемнән үзе кайнап чыкты. Синең шундый саф бүләккә дә бәһаң булмасмы? Мин бит сине сөям. Bütün тиңсезлекләремне белә торып сөям. Мирза баласыннан көнләшә сөям. Кил, Хәмдия. Вәгъдәләреңне көтүчелегем каршында каушатма. Бер көтүченең гыйшкын кабул итеп, изге күңелең белән илләрдә дан ал. Туташ, чык. Мин килдем. Мәхәббәтемә чыгарган киемә бер хак, бер бүләк сорап килдем мин. Хәмдия.
Güller sevim yoluna. Söyle tez. Ana gördün mü? Gördüm. Geldi mi? Geldi. Geldi. Matır söz etken irinlerini sügen yarın ubıp kuandırsın. Kayda o? Kayda ol Şah Temir'im? Kayda o? Mine o senin kulun. Anardaklap kuandıra turgan yar sen. Yüler malay. Neşlisin sen? Süyem tutaş. Tutaş. Kızgan meni. Moңlı баланың derdine deva bul. Bakı. Jeter. Delirdin mi әллә? Süyem tutaş. Kerak mi? Git. Süyem tutaş. 3 gün içinde küpregime tiyin bulup ülgürgen sirlerimdi bugün işit. Almaz kaşlı altın yüzüne tügül üzüne kaşıt bulgan kılın yanağına bergen vağdalarının yıldız bulup yaltıravun küte. Adapsız. Yuğalmınna. Sen şunday hıyanatga kiriştin mi? Menimki шығарушыға берген вағдамны өз пайдаңа бұрмақшы боласың мı? Білесің mi men нештатырмын мұның үшін сені? Тұр! Туташ! Ятсыз! Мирза қызын өзіңнің тупас ялғаның білән құрлайсың мı? Туташыңның йомшақ қарашын өзіңе мөхәббәт деп юрадың мı? Kütüşü başım bilen şunday nefiskiler tudur alığına ışanırlar diye oyladın mı? Gözüme görünme, git. Vağdana dayanıp sirimni açtım. Saf mehabbetimni hıyanet isim bilen pişiratma tutaş. Alacak, hurluk. Туташ! Бақый хуштан язған Хәмдия янына тезләнә. Хәмдия! Үлдіңмі жаным? Күтуші мәхәббәтінің хурлығын жүклей алмай үлдіңмі Хәмдия? Хуш жаным, хуш. Йөрәгемне ялқынларға шырнаған бәхетсіз яр. Мәңгіге хуш. Минем үшін сен бит барыбер юк иде. Тірі келіш юк болғаншы, өлеп юк бұл. Біздің қауышуымызға киртә болған бұл тұрмышқа мен тағында күчлерәк дұшман хәзір. Мен шул уяны туздырушы қаһарман болып юаныш табармын. Күз яшына маншылған бұл йортларны җимерермен. Хәмдия, хуш жаным. Хәмдия менің
Акча юлында Шаһтимер күренә. Хәмдия, аның кочагында. Алар мине алдаганнар. Юк. Шаһтимер андыйларны гафу итмей. Шаһтимер хәнҗәр чыгара. Мәхал, хезмәтеңә күрә түләвен. Мәргән егет! Мин кайда? Бакый. Бакый, син нишләдең? Бакый! Бакый! Я Рабби, ни булган аңа? Бакый, син нишләдең? Я Аллах! Үлгәнме әллә? Бакый! Сез мине алдадыгыз. Аны мин үтердем. Шаһтимер. Үтерүче. Бакый! Мирза. Бакый! Мирза. Сәлем, Мирза! Уян, җаным! Бакый, мин синеке! Уян! Бакый, мин синеке! Бакый, уян! Ал хакыңны! Туташ! Бу ни хәл? Ул үлде. Үлде. Мине калдырып үлде. Җаным, ал мине дә җаныңа. Мин риза, Бакый. Мин синеке. Харап! Килегез! Ярдәм! Килегез! Ярдәм! Хәмдияның ак калфагы, җаным, йөзеңә пәрдә булсын. Кошлар, фәрештәләр, шаһид булыгыз. Хәмдия көтүче гышкын кабул итә. Мирза, әнә кара, кызың көтүче кочагында ята. Бакый, Көтүшеме бу? Минем кызым көтүше гәүдәсе янында утырамы? Ул үлде. Үлсә, көтүше бетмәс. Тор. Бакый минеке. Нәрсә? Бакый минеке. Ох, ятсыз. Нәсел йөзенә караягучы кырдыйлар сиңа. Тор. Канлы кулыңны салма миңа. Намуссыз кыз. Билемне сындырдың. Bütün ümitlerimni юкка чыгардың. Bütün tatlı hıyallarım jimirildi. Uttırtem, yansın, etsin, dünyası hırıltan, dinles, uttırtem, yandıram, yansın, etsin. Тукта, Бакый, шыбыркың каясың синең? Куйның аягын сындыручыны куып җибәр тизрәк. Хәзер китерәм шыбыркыңны. Хәзер китерәм, җаным. Аз гына көт. Кара, чәчләрең нигә бөдрәләнгән синең? Бөдрә гөлләр кебек булган. Мин бу бөдрә чәчләреңне көмеш бизәкле актарагым белән тарармын да, ефәкләр белән матурлармын. Җаным, мин сине бик сөям бит. Менә ничек сөям үзеңне. Без бергә бит. Гел бергә бит, Бакый. Бакый. Хезмәтче малай Гали кирип, Бакый гәүдәсе янына тезләнә. Бакый абый,
Син нишләдең? Юк. Юк. Ул үлмәде. Ул үлмәде. Ишетәсезме? Бакый абый үлмәде. Бакый абый үлмәде. Анам җыры калды. Сез Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры артистлары башкаруында Мирхәйдәр Фәйзи әсәре буенча куелган Ак калфак спектакленең радио вариантын тыңладыгыз. Әсәрне сәхнәгә куючы режиссер Ришат Хаҗиәхмәтов, режиссер ассистенты Хидаят Солтанов, композитор Сара Садыйкова музыкасы, дирижер Фуат Әбүбәкер, концертмейстер Рәис Сафиуллин, радиорежиссеры Госман Әхмәтҗан, тавыш операторы Асия Бикбау, мөхәррире Рөстәм Акъегет. Рольләрне башкардылар: Сәлим Мурза, Хидаят Солтанов, Җиһанбикә, Галимә Ибраһимова, Хәмдия, аларның кызлары, Флора Хәмид, Шаһтимер, икенче бер Мурза баласы, Шамил Барыев, Бакый, Сәлим Мурзаның көтүчесе, Илдус Әхмәтҗан, Рушан, Мәсгудә Хәйрулла, Гафия, Фирдәвес Хәйруллина, Гөләндәм, Хәлимә Искәндәрова, Хөсәй карт, Әнвәр Гобәйдуллин, Гали, хезмәтче малай, Наилә Ибраһимова, кунак кызлар, хезмәтче кызлар, театр артистлары. Спектакль магнитофон тасмасына 1980 елларда язып алынган. Әдәби-драматик тапшыруыбыз шушының белән тәмам.